Бір тоқтаусыз репетициялар Жермон район мәдәният сарайының тамаша залынан ағыла. Мирас халық милли көйләр ансамбле яшь биючеләр Акбузат коллективы белән Зарифа биюен кабат-кабат башкара, һәр хәрәкәт шомартыла. Районның иң чагу иҗади коллективлары шулай Индия, Бенин, Парагвай, Чили һәм башка илләрдән килгән ансамбльләр белән бергә фольклориада сәхнәсендә чыгыш ясаячак. Бүтін дөнья фольклориадасына әзерлек финиш сызыгына якынлашып килә. Республикабыз башкаласы инде чит илләрдән килгән беренче кунакларны кабул итте. Панама, Индия, Боливия, Америка Кушма Штатлары, Перу, Мексика, Парагвайдан иҗади коллективларны каршы алдылар. Ә безнең районда әзерлек барышының иң кызган мәле. Белегез буенча 3-нче елдан башлап 10-нчы июльгә хәтлем безнең республикабызда зур чара көтелә. Монда инде безнең Всемирный день фольклориада дип атала инде. Бу килгәндә инде бүтән дөнья фольклор коллективлары безнең республикабызда җыелып конкурс үткәрелә. Безнең Илеш районында безнең читтән калмады. 9 июль көнне без аларны инде көтеп калабыз. Үзебезнең Илеш районында безгә киләләр. 7 илдән 200дән артык кеше кунакларны безне көтәбез. Бүгенге көнгә килгәндә инде без bütün эшләрне, әзерлек эшләрен алып барабыз. Ундыртлаган гримеркаларга ремонт косметический үткәрдек. Үзебезнең 3 коллектив бу всемирный конкурста катнашачак. Хөрмәтле райондашлар, 9 июль көнне сезне көтеп калабыз үзебезнең Яркәйнең центральный площадьында. Барлык оешма предприятиялар үз территорияларын тәртипкә китерә. Юнны, Яркәй авыл биләмәләрендә күп санлы төзекләндерү эшләре бара. Гомумән, фольклориаданы оештырып үткәреп җибәрү өчен барлыгы 200ләгән илешле җәлеп ителә. Бер шиксез, һәммәсе дә югары кимәлдә үтер. Дөньяви масштабтагы чара районның тарихының бер күркәм бите буларак сакланып калыр. Алин Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.